Тормыш бер кайчанда юл кебек тигез булмый. Кайвакыт ул бик авыр. Ләкин ярдәм итә торган әйберләр бар. Мин иске гаилә фотоларын карау илһам китерер дип көтмәгән идем. Әбием Макика 1893 елда туган. Түбән Новгород янындагы Карга татар Мишәр авылында яшәгән. Ул вакытта тормыш җиңел булмый, ләкин мин аның батырлыгына һәм оптимизмына сокланам. Топкан 12 баласының 3-се генә исән калган. Ачлык һәм дөньялар җимерелү үзенең кара эшен эшләгән. Әбием һәм аның балалары гомер буе бер-берсенә бик якын булды. Әбием кызлары Динара белән әнием Талияне һәм улы Каһарманны саклап калалган. Мин аны бик яхшы хәтерлим. Ул һәр вакыт нык һәм хуҗалыкчыл иде. Аның зәңгәр, игелекле күзләре исемдә. Каһарман абзый да шундый ук зәңгәр күзле иде. Мин аны бала чагымда Картати дип атый идем. Динара апа әнием кебек кара күзле һәм әбием кебек хуҗалыкчыл кеше иде. Мин җәйге болыннарны, җылы таңнарны һәм кояш баюларны, әти-әни белән чамбыр һәм мәтрүшкә җыюыбызны искә алам. Кышын без шулар белән чәй эчәйдек. Хәтер хәзер дә балачак хәтерләрен саклый. Мин хәзер аның бөтен кыйммәтен тоям. Иске йортыбызны, уеп бизәлгән йөзлекләрне, борынгы сандыкларны, шигүле сөлгеләрне, керосин лампаларын бер кайчан да онытмам. Бу минем хәзерге тормышымны яңа мәгънә белән тутыра. Ата-бабаларым үзеңнең кем икәнеңне онытырга ярамый дигән фикерне сеңдергән. Мин хәтерлим. Иҗатым һәм улыма әйткән барлык сүзләрем татар теле һәм гырыф-гадәтләре белән бәйле. Татар теле, татар мәдәнияте яшәргә, иҗат итәргә, халык арасында югалмаска, кеше булырга ярдәм итә. Үз тамырларымны онытмауыма, милли үзенчәлегемне яңа сәнгать формаларына китерә алуыма мин бик шат. Галия. Ишендәге шәхесеңне рәсем аша, җырлар аша, дөньяларга бүләк итсин. Бүләк итсин дөньяларга. Насыйп булды очрашырга. My grandmother Makika was born in 1893 and lived in Karga, a Tatar Mishar village near Nizhny Novgorod. Life was not easy at that time, but I admire her courage and optimism. Of her 12 children, only 3 survived, as hunger and upheavals took their toll. My grandmother and her children remained very close throughout their lives. She managed to protect her daughters, Dinara and my mother Talia, as well as her son Kaharman. I remember her very well. She was always strong and industrious, and I recall her kind blue eyes. My uncle Kaharman had the same eyes. As a child, I used to call him Grandpa. Dinara was dark-eyed like my mother, and as industrious as my grandmother. I recall the summer meadows, warm dawns, sunsets, and how we gathered wild thyme and mint with my parents. In winter, we would brew tea with those herbs. My memory still cherishes these childhood moments, and now I truly understand their value. I will never forget our old house. Its intricately carved shutters, antique chests, embroidered towels, and kerosene lamps. These memories fill my present life with new meaning. My ancestors instilled in me the belief that one should never forget who they are. I remember. My creativity and every word I speak to my son are tied to the Tatar language and traditions. The Tatar language and culture help me to live, create, and retain my identity among people, to remain human. I am deeply grateful that I have not forgotten my roots
and that I can bring my cultural identity into new forms of art. This fills me with immense joy. Ташлап китмә, ташлап китмә. Ташлап китмә. Курыкма син бер нәрсәдән. Диден үз куркуым белән. Киттек әйдә, әйдә киттек. Тиз бул, сыңа